yaşasın kile. Allah'a şükür. Yaşasın kile. Senin turda yazılan poema, kitap, El-Kafatur'da kitap, şunun poemı sırlanışıda. Sahnede Şagir Muhammed Mirza, Aktanış Jigiti, El-Kiyapasi'nin yaklaşım koşar. Ak parafot kütüp aldım, büdret alga siyadı, büdret alga siyadı. Yolvattım jırlarımla, kitimedi piyadı, kitimedi piyadı. Yiraklarda jır iken o, tuman iken ağara, dokunlaşımda şabada, jırga kirip yuvala, jırga kirip yuvala. Көңелемдәге дулкыннар идемлекеннән көчле, диңгезнекеннән көчле дә, күкләргә ашар төсле, күкләргә ашар төсле дә, сиңа кулсулар төсле, Салават күпер аша, җырларым узар төсле. Агыйделдә тулып үскән, шунда пешкән җиләкме. Замана ятим итсә дә, кем өчендер кирәкми, кем өчендер кирәкми. Кузгалаклы балачагым, тузганаклы балачагым, әнкәйләрсез балачагым, әкият тулы балачагым, моң сагышлы балачагым, җырлы киле балачак, елап монда балачак. Бала җаным, бала акылым, гомерлеккә калачагым, үзем белән барачак. Җырларында җыраначак, гасырларны узып, җырларында yanacak.